Әле күптән түгел генә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты Кара Тәварих исемле тарихи елъязма чыгарды. Шул хакта институтның Алтын Урда һәм татар ханлыклары тарихын өйрәнү үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Илнур Миргалиев менә ниләр сөйләде. Без күптән түгел генә бер чыганак тарихи елъязма дип әйтгәндә чыгардык. Ул Урта гасырда язылган, 16 гасырның уртасы, Үтәмеш Хаҗи. Китапның исеме Кара Тәварих. Мәгънәсе Кара Тәварихның тарихын аңлашыла. Кара билгесез, борынгы дигәндә борынгы төрки мәгънәсендәге чорный түгел, кара билгесез борынгылыкны аңлаткан формада. Борынгы тарихыбыз дип әйткән инде. Чөнки монда 13-14-15-не Үтәмеш Хаҗи яза. Бүтән Алтын Урданың менә Чингис ханнан башлап язган 16 гасырның уртасында. Бу әсәрнең ике нөсхәсе бар. Берсе Ташкент нөсхәсе, анысы тулы булмаган, яртылаш кына сакланган. Ул менә фәнгә күптән кергән инде, менә тулы нөсхәсе кызганычка каршы аның фәнгә кермәгән иде. Аны безнең Миркасым Усмановлар алырга эшләргә тырышканнар, әмма кызганычка каршы бирмиләр иде, чөнки ул шәхси архивта саклана. Тарихы аның бераз шулай ул баштан аңлаганыбыз кадәрле Ризаэддин Фәхреддинның шәхси архивында булган. Безнең фикерчә инде ул Ризаэддин Фәхреддин менә тарихи журнал чыгарган, Шура журналы. Һәм аңа менә Идел Урал төбәгендә яшәгән менә бөтен татарлар гаиләләрендә, өйләрендә нинди тарихи кызык булган әсәрләр сакланган, кул язмалар. Алар аны җибәрә торган булганнар. Һәм анда кайсы вакытта анардан менә сорап язганнар, һәм ул Шура журналы аша җавап та биргән Ризаэддин Фәхреддин. Һәм менә бу Үтәмеш Хаҗи әсәре буенча аның бер җавабы да бар. Шунда миндә бар дип әйтә ул аны. Һәм Зәки Вәлиди туган аны Ризаэддин Фәхреддиннән күреп ала. Менә мондый нөсхә бар дип язып калдыра. Һәм соңыннан Зәки Вәлиди Башкортстаннан 1920-дә китеп Төркиядә төпләнеп фәнни эшкә кергәч, 1927-дә Ризаэддин Фәхреддиннан сорап ала. Ул аны почта аша җибәрә дә, һәм бу нөсхә аның шәхси архивында гына саклана. Ул үзенең укучысы Мустафа Кафалыга бирә, аны ул үзенең китабында кулланган. Әлбәттә, ссылкалар белән генә менә шундый дип. Әсәр үзе кызганычка каршы фәнни дөньяга кермәгән иде. Менә озак кына сөйләшә торгач, чыга торгач, 10 ел элек бу әсәрнең копиясын мин ала алдым. Һәм 10 ел эчендә менә бу әсәрнең транскрипциясын, русчага тәрҗемәсен алып эшләп, һәм менә 17нче елның соңында без аны академик басма итеп баса алдык. Менә бу әсәрнең Ташкент нөсхәсе тулы булмаган нөсхәсен күптән өйрәнәләр инде. Аның бар казах, үзбәк, урыс һәм япон һәм төрек телендә 2009-да чыкты. Менә бу тулы нөсхәсе рус телендә генә әлегә. Үзенең оригинал теле аның борынгы Шагатай телендә дип әйтим, борынгы төрки телдә. Әлбәттә, бүген бер төрки халкы ул телдә сөйләшмәй инде. Әмма әйтик, менә Кыпчак группасында булган төркиләр бу телне аңлыйлар. Татар телен яхшы белгән кеше проблемасыз аны укып аңлый ала. Әлбәттә, анда кайсы бер сүзләр мәгънәләре үзгәргән, фарс салымнары бар дип әйтгәндә шундый. Әмма булай алганда укып була. Шуңа күрә аны киләчәктә татарчасын минемчә эшләп чыгалсалар, аны эшкәртеп бастырып була. Билгесез мәгълүматлар бар. Ни өчен дигәндә, менә беренчедән әйткәнемчә бу тулы тарихны биргән. Һәм анда бөтен менә фактик тарихларны бирә, һәм ул чыганакларында әйтә. Мәсәлән, Хаҗи Тархандагы вәзир аңлатканы, султан аңлатканы, шул кеше моны аңлатты дип әйтә. Ягъни ул вакытта тарихны белүчеләр, яда дәүләт башындагы кешеләр менә аңлатып киленгән әйберләрне, бик оригинал булган әйберләрне монда кертеп җибәрә алган. Ханның кызык яклары, ханның холкы турында, тик монда сугыш турында гына түгел әйтик, яда дәүләткә килү, идара итү, менә төрле яклар бул шәхес буларак таларны ачкан, жанлы тарих китеп күз алдына китерә алабыз. Ул анда мәсәлән шул ук әйтик, үзбәк ханның исламга керүен тасвирлый, аны укыганда күз алдында фильм кебек, чөнки ул аны нәкъ тасвирли, хикәяли. Шуннан соң әлбәттә монда фактик материаллар бар. Менә 15нче гасыр бүгенге көндә тарихчылар алдында бик зур проблема булып тора. Беренчедән чыганаклар буталчык, җитеп бетми әлбәттә, һәм бик күп буталчык булгач күп шәхесләр бер төрдә дә генә дәүләт бармый. Күп кеше хан буласы килә, арада көрәш бара. Шундый менә бик актив тормыш була. Һәм Үтәмеш Хаҗи менә беренче
тулы иттереп 15 гасырны монда язып сала алган. Ханнарны, кемнәре булганы. Мондан соң безнең Казан тарихчылары өчен инде әлбәттә мөһим менә ул Улы Мөхәммәдне. Гүя ул инде Улы Мөхәммәдне белгәнемчә соңгы Алтын Урданың бердәм Алтын Урданың ханы һәм Казан ханлыгына нигез салучы. Шуңа күрә менә безнең өчен бу өлеше китапның бигрәк тә кызык. Мондан соң бу Үтәмеш Хаҗиның дәвамчысы булган 1630ларда монда әсәрне дәвам итеп язган. Ул анда да менә информация хан Кирман Касимовта булганны бирә һәм соңгы Себер ханнары менә белгәнебезчә Казан ханы җимерелгәннән соң Себердә Тайбугитлардан соң Күчем хан килә һәм ул Казан ханлыгының да көнчыгыш эшләрен үз кулына ала. Соңыннан урыслар белән сугыш, Себерне алу заманнары име. Һәм ул Казан ханлыгы урыс кул астына кергәч, яңадан Алтын Урдадан кыйпылчыкларын, бу ханлыкларны берләштерәм дигән идея белән дә йөриләр. Һәм аның янында зур гына бер партия Казан морзаларыннан да булган була. Һәм менә Үтәмеш Хаҗи да аларны бирә. Аннан соң Үтәмеш Хаҗиның дәвамчысы. Һәм менә шундый фикер булган Гәрәйләрдә дә. Гәрәйләрне төрекләр, госманлылар бик контрольдә тотса да, мәсәлән, әйтик, Сахиб Гәрәй ханлыкларны берләштерергә теләге булган. Андый фикерләре бар. Соңыннан Сахиб Гәрәйдән соң да менә Мөхәммәд һәм Шаһин Гәрәй дигән шәхесләр булган. Алар төрекләргә дә каршы чыкканнар, Иран ягына да булган. Соңыннан әлбәттә барып чыкмый аларның эше. Себер белән берләшеп барганнар алар. Һәм Үтәмеш Хаҗиның дәвамчысы да аны яза. Менә булар турында да. Аннан соң хан Кирман Касимовтагы булган соңгы кемнәре, ханнар булган, булмаган менә алар турында яза, соңгылар ничек шукындырылганы турында. Бу тарихлар билгесез иде әле менә. Бүгенге көндә тарих фәненә кызык инде әлбәттә. Бу әсәрне төрле яклап, корреляция менә башка чыганаклар белән эчке критикасы эшләнәләчәк әле, эшләнелмәгән чынында бу әсәрнең. Эчке критикасында менә күреләчәк инде кайдадыр дөрес бармы, юкмы. Мәсәлән, Үтәмеш Хаҗи заманында ул кайсы бер әйберләрне аңлата, әмма дөрес аңлатмый. Бүгенге көндә аңлашыла. Мәсәлән, бүгенге көндә бар зур гына группа Польша, Литва татарлары. Алар заманда саны бик күп булган. Бүген сакланганнар инде. Алар телне югалтканнар, әмма ислам булгач, мусульманлык һәм менә аның аша татарлыкларын саклаганнар. Без беләбез инде, элек тә анда күп киткән татарлар булгандыр. Кабилә яда менә шундый структура хезмәткә барып, һәм аларның әле үзләренең политикалары, үзләренең кенәшәсе дип әйтәлмибез инде, әмма ниндидер бер автономиялары да булган. Менә тьма дип тә, төмән дип тә әйтәләр инде аларны. Менә бу политикалар, алар Туктамыш хан һәм анардан соң булган вакыйгалар белән бәйле. Үтәмеш Хаҗи 150 елдан соң яза һәм ул аларны Туктамыш хан белән бәйләми, Батуның туганы Шиван белән 13 гасыр белән бәйли. Һәм әйтә, алар бездән бер нәрсә белән аерылмый, тел әле сакланган була ул вакытта, һәм кабилә структуралары да сакланган була. Алар безнең кебек дип әйтә, анда барып әсир булган Зәйд Әхмәт ханны китергәндә әйтә, менә шулай аңлата. Менә аларның анда барып чыккан елларын бутаган мәсәлән. Әмма бар кызык информациялар буенча да бик күп информация юк. Җитмәсә менә төрки татар эшеннән чыккан. Менә Үтәмеш Хаҗи аларны турыдан-туры яза. Бу татарның бөтен группалары өчен һәм без аны әйтәбез төрки татар өчен дип, чөнки анда әйтергә кирәк, менә Алтын Урдага кергән бөтен халыклар аны куллана ала. Шул ук вакытта Урта Азияныкылар куллана ала. Хәлбуки анда Урта Азия турында тарихында кирелмәгән, чөнки бу Алтын Урдага багышланган. Әмма менә Шибанитларның Алтын Урда җимерелгәч, китеп Тимуритларны куып чыгарып, анда үз дәүләтләрен коралар. Менә ул аларның бу тарих белән, бу безнең географик зона, татар дөньясы белән араларын әле озак үзмәгәннәрен күрсәтә торган бер үрнәк дип әйтик. Менә информация күп инде монда тарихчылар өчен кызык әйберләр күп. Минемчә әле тарих фәненә бу әсәр берничә ел шулай актив критикага алыныр әле, анализланыр. Әлбәттә, моның буенча диссертация язып була, аның бит төрле аспектларын алып була. Тик үзенә генә багышланган диссертация язып була минемчә. Менә Алтын Урданың юридик термины белән әйтсәк, 269-да Талас Корылтаенда Шеңгезилар җыелалар һәм үз дәүләтләрен бер-берсенең кабул иткәннәрен, һәркем артык хан, дәүләт, менә моны юридик оформлениесе була, шулай әйтик. Аңа инде 2019 елда 750 ел була. Без фән кешеләре инде аны, бу датаны әлбәттә күптән сөйләп киләләр һәм аны кулланып, менә конференциялар багышлап эшләргә дип инде. Безнең Казанда 2 елда бер үткәрелә Алтын Урдага багышланган форум. Форум дип атыйбыз, чөнки анда җыела бер 15-20 илдән галимнәр, иң яхшы галимнәр, 100дән артык галим җыялабыз, менә җыеп киләбез. Анда без үткәрәбез берничә конференция, түгәрәк өстәлләр, менә ул форум була инде безнең. Ул 2 елда бер үтә, һәм менә 6-нчысы аның 2019-да булачак.
Һәм Татарстан Республикасы да бу датаны, юбилей датасын Кабинет министровка китте. Анда бу датаны үткәрү форумнар белән, конференциялар белән, күргәзмәләр белән шундый теләк бар. Һәм зур итеп без инде үзебезнең яктан бу 6нчы форумны үткәрәчәкбез фәнни яктан. Онда иң зур галимнәрне иншалла китереп, алар белән зур конференция бу Талас Корылтаена һәм 750-ка багышлаган үткәрергә телибез. Һәм рәссамчылар, алар күргәзмә әзерләргә җыеналар 2019-га хәзердән үк башлап менә зур булмаган бәлки күргәзмәләр белән 2019-да инде бу юбилей датасына менә багышлап зур күргәзмә алып бара. Һәм шулай театрлар, мәктәп музейлары, мәктәпләрдә бу аларга да минем белгәнем кадәрле бу юбилей буенча әзерлекләр бар. Шулай әлбәттә татар тарихында бу зур бер вакыйга һәм безнең дәүләтчелек тарихыбызның вакыйгасы. Аның өчен аны барыбер үткәрергә, аны искә алырга кирәк минемчә. Һәм фәнни яктан һәм менә фәндә генә ябылып калмыйча, киң катламга чыкса, шул рәссамнар белән, фильмнар белән бәлки документаль фильмда ясарга мөмкин. Фән дөньясы белән дә берләшеп менә артистларыбыз, бөтен татар богемасы да менә бу эшкә катнашса, халыкка дөрес информацияны җиткерә алырбыз иншалла. Сез тарих фәннәре кандидаты, Алтын Урда һәм татар ханлыклары тарихын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиевның Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты чыгарган Кара Тәварих исемле тарихи елъязма турындагы чыгышын тыңладыгыз. 2019 елда Алтын Урда дәүләтенең 750 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Аңа әзерлек эшләре инде бүгеннән үк алып барыла. Анда бүген безнең тапшыруыбызда катнашкан рәссамнарның шул чорга кагылышлы эшләреннән күргәзмә оештырылуы көтелә. Без аларга уңышлар гына теләп калабыз.